Район хуҗалыкларында мал азыгы хәзерләү кампаниясе дәвам итә. Альберт Рамазанов крестьян фермерлык хуҗалыгы эшчәннәре дә вакыттан дөрес файдаланып мал азыгының ныклы базасын булдыру өчен көч сала. Терлекләрне азык белән тәэмин итү һәм җитештерү күләмен арттыру өчен механизаторлар сенаж әзерләп печәнне чабып төргәкләргә урый, утарларга кайтаруны хәстәрли. Булар белән бер рәттән мал тораклары карала, яңа уңыш сакланасы бинага реконструкция эшләнә. Әлеге хуҗалык яшел массаны кәҗә үләненнән туплый. Сенаж салу өчен кызу тота уңганнар. Иң тәүдә яшел массаны МТЗ 12-21 тракторына тагылган ЖВЗ-7 чапкычы белән Рәсим Гыйльманов тезмәләргә салса, дан 680 мал азыгы хәзерләү комбайнында Фәйләс Салимов үләнне чабу өстендә эшли. ЗИЛ ГАЗ-53 автомашиналарында Нәфис Минкаев, Җәүдәт Фатхетдинов МТЗ 82 тракторына тагылган прицеп белән Фидан Юсуповлар сенажны ямнарга кайтара. К700 тракторын хезмәтләндергән Рәсил Сәлимов яшел массаны тыгызлап тора. Учет эшен Айдар Габдрахманов алып барса, Васил Сәлимов кайткан машиналарны каршы алып, ярдәм итү өстендә эшли. Һөнәрмәннәр тырышлыгы белән бүгенгә 600 тоннага якын сенаж хәзерләнеп базларга салынган. 400 тонна печән рулоннарга уралып, өелеп куелган. Шушы бүтән эшләрне бер урынга гына җыярга булдык инде. Шунда лагерьда, фирмасында, сенажда, салымнарда шунда тупланышак инде алар булса. Бүген генә шулай эшләп атабыз. Әйтәйдә, ашлык скатлары булдырга берсенең заниянең сүте бар тотта иске заниялары инде да түбәсен ябып атабыз. Әзерлек шундый бара инде. Бүген мал карайбыз, башка шылыкта эшләйбез, уларга шаклы шундай эшләрне бетереп куярга яннан комбайннарны бутайбыз хәзер. Уларга әзерләнәбез. Гаручилар җитәрлек, эшчеләр бар. Булай настроение бар ишкә. Хуҗалык җитәкчелеге мал санын да арттырган. Бүген инде тоналардан бозау алып киләчәккә яңа планнар белән яшыялар. Маллар алган без грант белән выигрыйттык та 100 баш тона черный пестрый Сертовского устава кайткан. Шуңа инде элеке летний лагерь колхозны калмады бит безгә. Шуңа үзебез шунда ел атай итеп шунда летнилар күрдек. Шушы маллар менә быел былтыр 17 елны кайтарган идек. Ансы тәйнең тушкашылык фермасында торадыр инде. Монда күчтек тә быел төзүлек менә объектны ферма тагы 200 башка. Шул маллар белән быел яздан дигәндә килдек шунда. Шуңа әле вакытта менә дойки булды да маллар чап китте. Маллар яланда көтелә. Бу әйберләрне үзебезнең көч белән салырга туры килде инде. Әле менә электр энергия тегатта гына куштырар линия сузылды, зур эшләр эшләнә. Өр-яңа барлык уңайлыклары белән җәйге һәм кышкы сезонга бер урында ферма сафка кертелде. Тупланып яткан мал азыгы да әлеге урынга бик якын урнашкан. Димәк, хезмәткәрләргә дә эш җиңеләйгән. Әллә кайдан азык ташыйсы да юк дигәнсез. Луиза Шарафутдинова, Телерадио компаниясе.